чираттагы клипни караганда, "Эх, сиз матур кызлар, ник шаяртасыз" дип жырлап жибереси килә. Дилә Нигъматуллина һәм аның янындагы шибәр кызлар бер генә ирне дә үзенә гашыйк итми калмагандыр. Шундый яратам клибы да тамашачыларыбызда бик күп уңай хис кичерешләр тудырган булса кирәк. Зауыклы 24-нче Волга машинасы, заманча киемнәр һәм көтелмәгән шишелеш. Барысы да Голливуд блокбастерларындагы кебек. Бер атна эчендә 3222 карау җыеп, Дилә Нигъматуллинаның шундый яратам клибы музыкаль чартыбызның көмеш медалисты булды. Карыйбыз. Карале, син анда күзәтәләр. Көзгімнен инде бик күптән, елмаюлар нуры китми, йөрәк моңа тулып, гашык була, тик син диеп яши. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сөюен турында сырап, чәчәкләрнең таҗын өзмәм. Болай да билгеле, син минеке, бер кемгә дә бирмәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Кочагында, онытам барында, синең
ярата.